Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолуны көчле буран, жил, начар күз күрмә, кар белән сынау дәвам итә. Юлларда хәлләр ничек? Шолы хәрби операция зонасында алгы сызыктагыларга ярдәм күрсәтүне дәвам итә. Техник колледж студентлары солдатлар өчен коры душ әзерли. Шолны көчле буран, жил, начар күз күрмә, кар белән сынау дәвам итә. Бүген һава торышы вакытлыча яхшырды. Шуңа күрә начар һава торышын кичергән зур йөк машиналары йөртүчеләре хәзер үз юлларын дәвам итәргә тырышалар. Аларга нинди сынаулар аша үтәргә туры килгәне бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Мондый күренеш Мензелә трактында Уфа ягына таба күзәтелә. Бөке 15 километрга сузылган күпчелек вакыт зур йөк машиналары йөртүчеләре бер урында торырга мәҗбүр. Кайбер машина йөртүчеләргә шулда берничә көнгә калырга туры килә. Башкаларга бәхет күбрәк елмайган, алар бөкедә берничә сәгать кенә торганнар. Часа 2 стоим. Еду я с Москвы, Казахстан домой. Вот. Там ремонт дороги, поэтому вроде как закрыто. Потихоньку проезжаем. Мы из Казани выехали. Едем в Новосибирск. Вчера в 4 утра встали здесь в пробку, и вот до сих пор стоим. С мелкими перебежками. Но в набережных Челнах было уже все перекрыто и в ту сторону, в Москву и в Уфу. И сейчас вот в Башкирии, походу, тоже закрыли всю эту дорогу. Проездов нету. Берәүләр трассаларны чистартулары өчен рәхмәт белдерә, икенчеләре башка шәһәрләрдә очраткан кыенлыклар турында сөйли. Начар җыештырылган юлларда бар дип билгеләп үтә алар. На трассе почистили, молодцы у вас. Чистят везде. Ночью только вот поспал, в принципе нормально, то есть я отдохнул. Нижний Новгород вчера проезжал, не посыпается вообще дорога. Вчера полдня Нижний Новгород обходил. Все подъемы, все машины стоят, пробки стоят, а ничего не посыпается. Они ждут, пока пробка соберется, и ждут, пока ДТП будет с предельным исходом, потом будут посыпать. Это же не шутки такой гололед. И фуры, вот 20 тонн груза, и машина 15 тонн, 35 тонн. Остановили ее на такой дороге. Ну, снега такого не было, чтобы вот на 3 суток пробка такая. Раньше и побольше были снегопады, и ездили, как-то чистили, а сейчас вообще не знаю, почему так дорожники работают. Ужас какой-то. Зур йөк машиналарын йөртүчеләр кунакчыллык өчен шолыга рәхмәт белдерделәр. Кичә алар өчен хәтта туклану пункты да ачылган иде. Ул 3нче мәктәптә урнашкан. Biz kişiye şoförler için 500 porsiya aşağı hazırladık. Kaynar аш 3 türlü, kotlet, qora buğday butkası, kaynar şey, her bir şoförge икмәкләрдә кисеп куелды. Синоптиклар фаразлавынча, иртәгә 19 гыйнварда һава торышы тагы да начарланачак. 21 гыйнварга кадәр кар явачак. Кар айлык норманың 70% күләмендә булыр дип көтелә. Буран сакланачак. Зур йөк машиналары йөртүчеләр федераль юлларны яңадан ябарлар дип борчыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Һава торышы гидростроительләр урамында да үз төзәтмәләрен кертә. Кар күп яуганлыктан баскыч урынына тау барлыкка килгән. Баскыч боз белән капланган һәм йөрү өчен куркыныч, оннан менү дә өчен сынау. Толырак алдагы минутларда. Балалар бакчасына һәм торак йортка юлшына бара, ләкин тайгак баскыч барысында катлауландыра. Баскычлар боз белән капланган, шуңа күрә тотынып төшәргә туры киләмне, югыйса егылу куркынычы зур ди чалалар. Шуырга гына бу юлдан. Лестница у нас есть, но толку мало от того, что ее никогда не чистят и сложно спускаться. Ступенек-то не видно, куда наступать-то? Вон там тоже он по ступенькам спускаться вообще. Как накатом, как горка. Бүген мәдәният һәм ял паркынан 147 кеше һәм 42 берәмлек техника чыгарылган. Метеорологлар кисәткәнчә 18 гыйнварда Татарстанда кар яву кими, киләсе 3 көндә ул яңадан башланачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Ленар Султанов, яңалыклар. Репетицияләр тәмамланды, чемоданнар җыелды. КамАЗның хезмәт династиясе Мәскәүгә очты. Шулар Татарстан Республикасын туганнар, яратканнар бөтен Россия гаилә форумында тәкъдим итәчәк. Җырны ятлаганнар номер куелган. Инде ил башкаласына китер вакыт җиткән. Безнең төшерү төркеме актив гаилә белән аэропортта очрашты.
Гүлнара һәм Ринат Гайфуллиннар пары предприятиедә барлыкка килә. Аларның уртак эш берләштергән дуслары таныштыра. Форумга исә алар озак һәм тырышып әзерләнгәннәр. Форумда катнашу мөмкинлеге турында белгәч, алар өлкән буыннан шулай тиз ризалашуын көтмәгәндә була, ләкин шулай да икеләнмәде ди шулар. Наша семья дружная, веселая, активная. Мы жизнерадостные, мы позитивные. Мы любим всегда что-то новое, что-то то, что мы никогда не пробовали. Ну и дружные мы. Мәмдүдә Мөхәммәдулла кызы Гайфуллиннар гаиләсендә иң өлкәне. Ул Гөлнара Гайфуллинаның кайнанасы. Моннан тыш ул әле 8 оныкның бәхетле әбисе дә. Старший улым Ринат, кызым Венера. Улым Ринат институтта укыды, әйбәт укыды. Башта техникум бетердәннән, институт бетердәннән эшкә керде. Заводтан нитеп Германиядә эшләп кайтты. Аннан айтты да, улым, семьяң бар хәзер, мәйтәм, кайт кире заводка дип бик ялангач, монда кайтып яңадан заводка эшкә урнашты. Гөлнара Гайфуллинаның абыйсы тумышы белән Алга авылыннан, аларның гаиләсе нәкъ менә шушы девиз белән яши. Безнең девиз инде алга, әйдә алга, һәр сагында алга. Шуңа күрә алар гел алга гына бара, ләкин иң мөһиме катнашу. Шулай да Гайфуллиннар гаиләсе чалга җиңү белән кайтарачакларына ышана. Алар автошәһәрне генә түгел, гомумән Татарстанны лаеклы тәкъдим итәчәкләр. Лилия Гатина, Яна Вальдюли, Нарсултанов, яңалыклар. Шол хәрби операция зонасында алгы сызыктагыларга ярдәм күрсәтүне дәвам итә. Виктор Поташов исемдәге техник колледж студентлары солдатлар өчен коры душ әзерли. Февраль азагына кадәр алар 4000-гә якын шундый җыелма җибәргә планлаштыра. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Нужно будет еще засунуть инструкцию по использованию душа. А на задней стороне обычно все пишут какие-то пожелания для тех, кто отправился на войну. Кәрим Газизов мондый чарада беренче тапкыр катнаша. Техник көллиятенең беренче курс студенты сүзләренчә, бу катлаулы түгел. Баштан дизраствордан берничә тамчы губкага тамзыла, аннары губка махсус дип пакетка салына. Аннары аны сөлгегә төрәләр. Хәрбиләр юнганнан соң аның белән сөртенә ала. Кешеләргә булышырга кирәк. Алар безне защищать итәләр инде. И бу эш миңа авыр түгел. Виктор Поташов исемдәге техник колледж хәрбиләргә махсус операция башланганнан бирле ярдәм итә. Директор Илмира Әхмәтова белдергәнчә, баштан алар кием салым, азык-төлек җыйганнар, студентлар хатлар язган. Күптән түгел 400-гә якын окоп шәмнәре ясаганнар. Бүген студентлар коры душ ясарга булган. Алгы сызыкта алар да кирәкле әйбер. Балалар бик теләп катнашалар бу проектта. Әлбәттә, алар инде бик яхшы аңлыйлар, что аларның менә ярдәмләре бу сугышта булган безнең солдатларга зур күңел җылылыгы булачагын. Барлык җыелган әйберләр, окоп шәмнәре һәм коры душлар сугышчыларга Герат кыр почта аша җибәрелә. Техник колледж студентлары алга табада сугышчыларга ярдәм итәргә планлаштыра. Команда белән эшләгәндә генә зур уңышларга ирешеп, иң мөһиме җиңеп булуына ышана алар. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Неофлекс – фитнес-платформа для бесконтактной глубокой проработки внутренних органов и мышц тела. Ознакомительный сеанс бесплатный. Прием строго по записи. Телефон 952 047 0303. Наш адрес – Сюмбике, 17А.